Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Ознакайда заманча яшьләр үзәге ачылды. Карамалы елга авылы гасырлык тарихын бәйрәм итте. Районыбыз балыкчыларын ярыш берләштерде. Ознакайда капиталь ремонттан соң яңартылган яшьләр үзәген ачу тантанасы булды. Заманча төсмер алган бина белән танышуда Татарстан Республикасы яшьләр эшләре һәм туризм министры Ринат Садыйков та катнашты. Яшь буын өчен тудырылган заманча мөмкинлекләрне безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Тау, ул биеклеккә югарыга омтылу символы. Ознакайда капиталь ремонт узган яшьләр үзәге юкка гына шулай аталмый. Бүгенге көндә яшьләр үзләрен җәмгыятебезнең эшчән инициатив өлеше итеп күрсәтәләр. Район үсешендә актив катнашалар. Безнең мотор үзәгебез ул чынлап та монда барысында эшләргә була. Монда бик күп зоналар менә кирип карарбыз, күрербез. Монда рәхәтләнеп ял итәргә була, рәхәтләнеп спорт белән шөгыльләнергә була. Район башлыгы белән бергә Ознакай яшьләрен Татарстан Республикасы яшьләр эшләре һәм туризм министры Ринат Садыйков та тәбрикләде. Бүген төп максатыбыз яшьләр үзәген ачабыз. Ул республика күләм программада кертелгән, менә ремонт теге елны керткәнегез. Менә быел инде бу ремонтны бетердек дә, инде менә бүген зур тантана яшьләр белән Мирза Сафарович белән менә шуны ачып җибәрдек. Яшьләр үзәге ул иҗтимагый оешмалар һәм иҗат берләшмәләре. Тантаналы чарада волонтерлар, агрария яшьләре, Форпост, Юнармия төркемнәре дә катнашты. Мин Сәләт Ознакай клубында катнашам, бию белән шөгыльләнәм. Бүгенге молодежный центр открытиесе миңа бик ошады. Монда күп яңа оборудованиелар бар, төрле әйбер белән шөгыльләнергә була. Бөтен әйбер ошады. Яшьләр үзәге моңа кадәр ЗАГС хезмәте һәм районның архив бүлеге белән бер бинада булып, 2022 елда республика программасы һәм җирле бюджет хисабына биредә төзекләндерү эшләре башкарылган. Ел ярым эчендә әлеге бина танымаслык булып үзгәргән. Төзекләндерү һәм җиһазландыру эшләренә барысы 120 миллион сум акча сарыф ителгән. Бу проект инде иң беренчедән монда дизайнерлар эшләде. Казандагы министерство белән бергә һәм проект башладылар. Бу проектта инде 3 кеше җигет башыннан азагына хәтле барды. Һәм бер дизайн Миләшә исемле кыз ул тоже башыннан азагына хәтле барды. Бу бүтән проектны, анасын проект белән дизайн бүтән барысы да әзер булгач, инде кушылдылар бүтән строительләр. Тантаналы ачыштан соң катнашучылар биредәге яңа мәйданчыклар белән таныштылар. Кунакларга сәнгать һәм тегү остаханәләрендә, тамаша залларында төрле чаралар тәкъдим ителде. Мастер-класс күрсәтелде. Заманча төзекләндерү узган медиа үзәк, тавыш яздыру студияларына һәркем сокланды. Бүгенге көндә яшьләр үзәге коллективы районның иҗтимагый һәм сәяси тормышында актив катнаша, социаль әһәмияткә ия булган проектларны гамәлгә ашыра. Киләчәктә бу үзәк яшьләрне үзенә тартып торучы мәйданчык булыр, биредә иң кыю максатлар тормышка ашар дип ышанасы килә. Тарих битләренә күз салсак, әлеге бина 1971 елда ачылган. Ул вакытта ул мәдәни үзәк буларак ачылган. Өлкән буын сүзләренә караганда биредә салкын булган дип сөйлиләр. Ә бүген яңартылган бина җылы булачак, заманча, яңа һәм анда бик рәхәт булачак. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә коррупцияга каршы комиссия утырышы узды. Анда товарлар, хезмәт күрсәтү һәм сатып алу өлкәсендә кулланылган контракт системасы, мәгариф учреждениеләрендә коррупция күренешләре, район территориясендә җир һәм милек мәсьәләләренә кагылышлы законнарны үтәү кебек мөһим сораулар күтәрелде. Доклад белән район мәгариф идарәсе начальнигы Ирина Павловская чыгыш ясады. Ул мәгариф учреждениеләрендә тикшерүләр үткәрелүен билгеләп үтте. Шулай ук мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында туклану темасы да күтәрелде. Башкарма комитет җитәкчесенең икътисад буенча урынбасары вазифаларын башкаручы Аяз Ямалетдинов чыгыш ясады. Комиссия утырышы нәтиҗәсендә турыдан-туры контрактлар төзүне минимальләштерү, шулай ук вакытында финанслау мөмкинлеге өчен сатып алуларның планлаштыру турында тәкъдимнәр кертелде. Район башлыгы Тимур Нагуманов күп кенә мәсьәләләрне хәл итүдә коллектив эшнең мөһимлеген ассызыклады. Башка темаларга, калабызда Корбан бәйрәменә багышланган чаралар дәвам итә.
Әлмәт районы мөхтәсибәте Ансар Хәйрия фонды һәм шәһәребез эшмәкәрләре тарафыннан мөмкинлекләре шикле һәм мохтаҗ гаиләләрдән булган 100 балага бәйрәм хәйрия ашы үткәрелде. Сүз Инҗи Хасан Шыныга. Дорогие друзья, дорогие наши сестры, братья, очень приятно всех видеть здесь вместе. Шора Құр'ан аятлары белән башланып китте. Шакырылган балаларны һәм аларның әниләрен Әлмәт районы имам мөхтәсибе урынбасары Илгиз хәзрәт Насибуллин Курбан бәйрәме белән тәбрикләде. Ул үзенең чыгышында пәйгамбәрләрнең тарихында булган кызыклы вакыйгаларга тукталды һәм изгелек эшләү һәр вакытта да изгелек белән кайтуын ассызыклады. Добро, оно всегда возвращается, альхамдулилля. Добро, которое мы сделали, оно не стареет. Да, может быть, некоторые вещи... Пәйгамбәрбез Мөхәммәд тә үзенең күп хәдисләрендә кешеләргә карата изгелек эшләргә әмер итә. Бер хәдисендә ул изгелек бер кайчанда картаймый ди. Что твои дети его увидят. Инша Аллах, знай, что даже твои внуки увидят это добро. Шакырылган балалар бәйрәм табынында шалынган корбаннар итеннән тәм-томнар авыз иткәч, төрле уеннарда һәм викториналарда катнашып, баллы бүләкләргә ия булдылар. Менә 3 оногым белән килдек бүген. Мондый бәйрәмне калдырырга тырышмыйбыз. Оештыручыларга бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Мондый табыннарны әзерләгән өчен. Безнең балаларны искә алып шакырганнары өчен. Һәм дә ки шушындый өстәлләр артында утырып бергә бәйрәм итеп, бәйрәмнең күркен тагын да ямьләндергәннәре өчен аларга зур рәхмәт. Уеннардан соң һәрбер балага Ансар Хәйрия фондыннан һәм шәһәребез эшмәкәрләре тарафыннан әзерләнгән бүләкләр тапшырылды. Бәйрәм ашы җәмәгать белән илебез, республикабыз һәм шәһәребез иминлеге өчен дуга кылып тәмамланды. Тулырак әлеге чара турында сез 7 июль кичке 8-дә эфирга чыгачак Ислам нуры тапшыруыннан карый аласыз. Инҗи Хасан Шыныга, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Аллах ризалыгы өчен шалынган корбан ите белән ятимнәрне, өлкәннәрне сыйлау матур традиция. Бөгелмәдә яшәүче Азәрбайҗан халкы ел сайын ветераннар йортында яшәүчеләрне, балалар йортында тәрбияләнүчеләрне кунак итәләр. Корбан ашыннан безнең төшү төркеме дә авыз итте. Баштан танышу, аннары корбан ашы белән сыйлану. Ятим калган балаларны, өлкән яшьтәгеләрне Араз ресторанына Азәрбайҗан диаспорасы чакырып алган. Алар бердән булып шулай дусларча корбан ашын оештырган. Священный праздник мусульман. Мы каждый год эту акцию проводим. Приглашаем детей из детского дома и дом престарелых. Тут из азербайджанцев присутствует. И вот, как видите, дети, пожилые люди, чтобы они довольны остались. Бәйрәмне Азәрбайҗан диаспорасы рәисе ачып җибәрде. Ул кунакларны бәйрәм белән тәбрикләде. Бәйрәм тарихы һәм аның тәртипләре белән таныштырды. Өлкәннәр дә, кичкенәләр дә әлеге бәйрәмдә ел сайын очраша. Быел инде ул 5-нче тапкыр уздырыла. Нас пригласили в этот ресторан, мы уже 5-й год сюда приходим. Я была директором дома престарелых, в настоящее время наш дом закрыт, и я просто старший по дому. И нас пригласили около 20 человек, но сегодня нас здесь 17 человек. Я хочу сказать, что всегда этот ресторан с душой принимает нас, всегда приглашает на мероприятия или приносит что-то благотворительно в помощь нашим престарелым. Но мы большие друзья, уважаем друг друга и ценим это. Хочется сказать, что благотворительность очень развита у нас в Бугульме. С рынка очень многие приходили, поздравляли наших престарелых с праздником Курбан-Байрам и приносили и мясо, и пироги. Кунаклар Азәрбайҗан халкы ризыклары, салатлар һәм бузбаш белән сыйланды. Пироглар белән чәй эчте. Мөселманнар өчен әлеге бәйрәм көн күрешенең аерылгысыз бер өлеше. Ул гасырлар дәвамында үткәрелеп килә һәм шул вакыт эчендә аның асылы үзгәрмәгән. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, яңалыклар вакыты, Әлмәт, Луч телекомпаниясе. Халкыбызның иң күркәм гадәтләренең берсе ул мөгаен бердәмлектер, туганлык, кардәшлек, күрше, якташлык мөнәсәбәтләрен саклау ата-бабадан безгә күчкән. Без исә бу күренешне балаларыбыз, оныкларыбызга тапшырырга тиешбез. Шулай иткәндә халкыбыз да, телебез дә яшәячәк. Ознакай районы Карамалды елга халык телендә Шалтаймас дип йөргән авыл халкы да нәкъ менә бердәмлек булганга күрә авылларын саклап кала алдык диләр. Бу ялларда биредә авыл бәйрәме узды. Аны Карамалы елга авылына нигез салуга 100 ел тулуга багышлаганнар иде. Бәйрәмне Рәдифә Нугманова күзәтеп кайтты.
Карамалыйлга Шолтаймас авылына узган гасырның 20-нче елларында нигез салына. Беренче булып Биреге Туйка авылыннан 13 гаилә килеп урнаша. Бүген менә шушы беренче булып килеп урнашкан гаиләләргә өстәлгән башка гаиләләр белән бергәләп авыл халкы Карамалыйлганың 100 еллыгын күңелле итеп бәйрәм итә. Карамалыйлга Шолтаймас авылына 1920 елларда кайчандыр Туйка авылына караган җирләрдә нигез салына. Беренче итеп Бирегә Туйкадан 13 гаилә күченеп килә. Бу вакытта хөкүмәт авылга ярдәм итә. Бөгелмә кооператив союзы җитәкчелегендә авылда Карамалыйлга машина ширкәте оештырыла. Торгынлык чорында авыл чак кына тарала язып кала. Гөрләп торган авыл урамнарында нибары 7-8 йорт. Бәхеткә туган авылларын сагынып яшәгән Шолтаймас авылы халкы туган җирләреннән кайтып төпләнә башлый. Бу эштә башлап оештырып йөрүчеләрнең берсе Лена апа һәм Марсилова Гыймаевлар. Шул торакта туып үскән Лена Мохтаровна тырышлыгы һәм аны хуплаучы якташлары көче белән кайчандыр сабан туйлары гөрләгән мәйданнарга татар моңнары кабат кайта. Биредә авыл һәм гаилә бәйрәмнәре уза башлый. Зур авылны, кече авылны, аның үзенең тарихы бар, үзенең ветераннары бар, үзенең якташлары бар, үзенең шундый гореф-гадәтләре бар. Шуңа күрә шуннан башлана ул бөтен әйбер. Шуңа күрә инде без шундый кечкенә авылларда да олы зур бәйрәмнәр үткәрәбез. Һәрвакыт үзебезнең монда яшәүче ветераннарыбызга рәхмәтләребезне җиткерәбез. Азнакай районы башлыгы Марсель Шайдуллин Карамалыйлга авылы үсешенә лаеклы өлеш керткән фидакарларга, авыл активистларына район советы һәм башкарма комитетының рәхмәт хатларын, истәлек бүләкләрен тапшырды. Шулай ук авылның иң өлкән кешеләрен дә куандырдылар. Бәйрәмдә Татнефть компаниясе җитәкчелеге дә катнашты. Авыл үсешенә өлеш керткән нефтьчеләр бу юлы да халыкны авылны төзекләндерүгә юнәлдереләчәк сертификат белән бүләкләделәр. Бик канәгать, бик ошой, бик күңелле, шундый бәләкәй генә авылда шундый зур чара үткәргән кешеләргә рәхмәт яусын. Уеннар да матур, бик канәгатьбез. Артистлар бик матур, җырлыйлар. Тып-тыныч кына карап утырабыз, күңелле. Бик күңелле, табигате матур, халкы бик активный икән менә. Рәхәтләнеп, хисләнеп торабыз инде. Бәйрәм бик ошый. Башлануыннан шул хәтлек матур татар халкының йолаларын истә тотып, шул хәтлек матур итеп, шушы безнең менә буыннан буынга күчә торган менә яшьләр күрә, сабыйлар күрә буны. Бик күңелле, бик матур оештырганнар. Сабантуй мәйданында төрле уеннар, мауыктыргыч спорт ярышлары барды. Авылның 100 еллыгына диеп балалар арасында рәсем бәйгесе дә оештырылган иде. Аның катнашучыларын һәм җиңүчеләрен бәйрәмдә бүләкләделәр. Бәйрәм Татарстанның халык артистлары Зәйнәп Фәрхетдинова, Илсаф, шулай ук Марат Файрушин чыгышлары белән дәвам итте. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Алтынчы дистәйінде илебездә балыкчылар көне билгеләп үтә. Әлеге һөнәри бәйрәм җәйнең 2нче аеның 2нче якшәмбесенә туры килә. Әмма Әлмәт районы аучылар һәм балыкчылар җәмгыяте әлеге бәйрәм алдыннан ярыш үткәрде. Су буенда кармак белән утырырга яратучылар белән біз дә аралашып кайттык. Это мое хобби, я люблю рыбалку, это для меня и стрим. Я занимаюсь с рыбалки уже с 7 лет. Катнашучыларның күбесе кичкенә вакыттан ук балык тоту белән мавыга. Үз вакытында аларны әтиләре өйрәткән. Миңа кызлар әйтәләр инде, подружкалар, как там можно успокоиться, ләкми бит ул. Ничек инде анда, тик кенә утырганда ничек можно успокоиться. А это реально классно. Это вообще здорово. Меня вообще нахуй белмим. Балык тоту табигать кочагында рәхәт итеп вакыт үткәрү ди һәркем. Илшат Мутыйгуллин исә бирегә 2 оныгы белән килгән һәм алар белән тәҗрибәсен ортаклаша. Азарты менә бер оныгым кармакта сала белмәй әле салып өйрәттем. Шул салып күрсәттем инде. Просто интерес. Теге балык өчен түгел, для интереса внуков удовлетворить инде. Первый раз. Сейчас может, что-то поймаем, окуня. Еще пока не умею, но может, что-то поймаю.
Быел балык тоту буенча ярышлар 9-нчы тапкыр узды. Оештыручылар сүзләренчә, елдан-ел катнашучылар саны арта. Араларында балалар да, хатын-кызлар да булу куандыра. Я учредил приз главы Нижней Мактамы по рыболовству. Участвуют, как уже сказали, жители Нижней Мактамы, рыбаки, любители, и члены Союза рыбаков Альметьевского района. Ярышлар күтәренке кәеф бүләк итте. Кемдәдер җиңүгә, яңа нәтиҗәләргә омтылыш уятты. Требования к участникам, значит, 2 удочки, или донки 2, или 2 поплавковые. Кто сколько поймает, 2 часа соревнований, обед и еще час после обеда, и потом взвешивание. Балыкчы көненә багышланган ярышлар чын бәйрәмгә әверелде. Биредә кыздырылган ит һәм балык уха ашарга була иде. Ә инде иң нәтиҗәле балыкчыларны бүләкләр көтте. Әлегә шулар. Мин Лина Хәсән, монтаж операторы Динара Гайнуддинова. Сезнең белән сау булашабыз. Сәлеме булыгыз.